Июль ае нәтиҗәләре буенча урыннарга килгәндә, безнең беренче урында Теләкәй, икенче Кәзкәй, Түке җирлекләре. Планны үтәде һәм инде сөт сату буенча. Котлыйбыз сине. Раган язсын Теләкәйгә атны. Давай, уңышлар сиңа. Иң күп арт сатылган сөтне без шулай ук күрсәтеп китәбез. Монда безнең Сәфәр, Токталачык, Кәзкәй җирлекләре, Суксу, Яхшы җирлекләрендә, ә иң аз күләмдә Теләкәй җирлегендә. Ләкин монда инде минем әйтәсем килә, динамикада караганда, узган елга карата айлыкта Теләкәй җирлегендә сөт сату артты. Сөткә түләү бәясе безнең Терәкәйдә. Бу инде стабиль рәвештә ел дәвамында иң күп түләү Терәкәй, Тукталачык җирлекләрендә булды. Монда инде Таң хуҗалыгы безнең сөтне җыя. Шулай ук Лаешта, Кәскәйдә, Әтәстә безнең 19 сумнан төшмәде бәя. Менә монда Терәкәй җирлегендә барыбер безнең бүгенге нәтиҗәләр буенча безнең инде ул беренче урынга да чыкты. Менә монда мини-ферма буенча да терлек асрауга инде кызыксынучылар барлыкка килә башлады. Һәм менә шушы сөткә түләүнең бәясе югары булуының да нәтиҗәседер дип әйтеп китәсем килә.